Хөрмәтле тыңлаучыларым, барыгыз да ишеткәнсездер, Курган өлкәсе Йолдыз авылында фаҗига янгыннар чыгып, авыл көлгә әйләнгән. Бу авыл зур тарихлы авыл һәм Татар конгрессы безнең милләттәшләребезгә мөрәҗәгать белән чыкты. Ярдәм итегез дип менә иртәдән инде кичә, бүген халык э, Татар конгрессына ашыга. Кемдер ризык китергән, кемдер кием, дарулар. Менә субханалла, кирәк яракларны тиз арада җыйганнар. Менә бөтен Эскен авылы бис янып китте, менә карасыз. Бис яна, авыл яна. Менә безнең мәчет, мәчеттә әлхәмдүлилләһ. Сез үзегез кайдан? Казаннан, Казаннан үзебез. Кайдан ишеттегез шушы вазгыятьне? Безнең шундый чатларыбыз бар, чатларыбызга безнең куйганнар ие шушы белдерүне. Инде кичә китә машина дигәч, бүген иртәгә өлгермәдек дип уйлаган идем. Тагы чатка куйдылар да, сәгать дүрттә генә китеп, менә өлгердек, әлхәмдүлилләһ шөкер. Нәрсәләр алып килдегез? Киемнәр алып килдек, киемнәр алып килдек, продукт алып килдек, бер-ике коробка. Алла кабуллардан итсен. Продуктларны Биш-алты ел элек Татар конгрессы белән бардык. Инде хәзер нинди чара икәнен оныттым. Авыл бик матур. Бу Ишкин татарлар яшәгән авыл бит инде. Авылның элеккеге исеме дә Ишкин. Ана хәй Йолдыз дип әйтәләр инде Йолдыз. Ләкин ул Ишкин татарлар, Ишкин аның төп исеме, элеккеге исеме. Мәчеттә булган идек. Менә шу анда хәзер бит интернетта аның инде телефоны да куелган Әхмәдулла хаҗи. Ул монда дин әһелләре чараларына килеп йөри Әхмәдулла хаҗи. Инде мондый хәл килеп чыккач киләлмәс инде. Анда бит әле 5 кеше үлгән. Ансы да менә бүгенди. Һәм әле шунысы бит ул дөнья шундый кызык. Минем Роберт дигән бажай менә шушы Әхмәдулла хаҗиның туганы булып чыкты. Әле мин бүген иртән генә шушы Робертка җибәрдем мине. Әхмәдулла хаҗи җибәргән хәбәрне шушы авылның янганы турында. Шәт ул иншалла ул да ярдәм итмичә калмас, бәлкем барып та кайтыр. Менә бугдан кала уттан калмый дип әйтәләр бит. Бу бик зур фаҗига әлбәттә. Анда Курган өлкәсе губернаторы 60 мең сум бирәбез дип әйткән дә бит һәр кешегә. 60 мең белән нәрсә эшлисең инде? Ансына да рәхмәт әлбәттә. Әмма 60 мең белән генә хәзер төзелеш материаллары ике мәртәбә кыйммәтләнде. Агач кыйммәт, тимер кыйммәт. Мондый бәлаләрдән Алла сакласын, әлбәттә, булдыра алган кадәр ярдәм итәргә кирәк, акчалата да, төзелеш материаллары белән дә, һәм барып та, әле бит безнең төзүче егетләр дә бар. Нигә аларга бармаска? Барып бит үз кулым белән эшләп тә ярдәм итеп була. Бәлкем менә стройотрядлар итеп оештырадыр бит. Мәсәлән, без Кырым татарларына барып ярдәм иткән идек заманында. Кырым татарлары авыллар салып керделәр, кайтырга рөхсәт иткәч. Ә нигә барып шунда әйтик студент отряды булып та эшләргә була, минемчә. Һәрхәлдә инде эш белгән кешеләргә инде бу. Кулын теге балта тота белгән кешеләргә, кирпеч сала белгән кешеләргә. Алла бирсә, халык ярдәм итәр, авыл аякка басыр, сафка басыр дип уйлыйм. Инде кемдер китер дә, әле менә бер минем белән килгән әйберләр алып килгән бер агай ни дип тә әйтте, бәлкем кайберәүләрнең Татарстанга да кайтасы килер, бәлкем әле Татарстан хөкүмәте ярдәм итәр. Кайдыр әллә кемнәргә түгел, үзебезнең милләттәшләргә нигә хөкүмәт тә ярдәм итмәскә? Итәр минемчә калса. Мондый бәладән, әлбәттә, без бергә булырга тиеш, без бердәм булырга тиеш. Менә бердәмлекне шушы мондый фаҗигаләр вакытында күрсәтергә кирәк, нәкъ менә. Безнең халкыбыз беркайчан да битараф түгел. Менә авыр вакытта алар берләшә беләләр. Берләшә беләбез без. Менә күреп торасыз, Курган өлкәсенең Йолдыз авылында фаҗигага дучар булган милләттәшләребезгә никадәр халкыбыз ярдәм күрсәтә. Бу әле көн дә дәвамында килеп торалар. Бүген инде аның бер өлеше китәчәк, Алла бирсә. Һәм минем чын күңелдән менә халкыбызга рәхмәт әйтәсем килә. Без татарлар кирәк чакта без бер бөтен, берләшә беләбез. Менә шушы моның ачык мисалы. Марс әфәнде, әйттеләр инде, кирәкле әйберләр җыелып бетте дип. Бу шулаймы? Юк, кирәкле әйберләр җыелып бетте дип әйтмәс идем мин. Чөнки кеше гомер буе җыйган мал барлыгы дигәндә бөтен мөлкәте янып беткән дигән сүз бит инде, әйме? Әле ул хәзерге вакытта, әлбәттә, киемнәр, теге көндәлек киемнәр белән тәэмин ителде. Теге ярты айга, бер айга җитәрлек, бәлки туклану өчен кирәкле азык-төлек белән дә тәэмин ителгәндер. Ләкин әле эш башлана гына. Менә хәзер инде Алла бирсә, чистарту, теге янган урыннарны тазалау, чистарту белән мәшгульләр халык. Ә инде аннан соң бит төзелеш эшләре башланачак. Шуңа күрә ярдәмнәр бик кирәк. Хәзерге вакытта менә кораллар, теге йорт кораллары кирәк инде, балтадыр, сәнәк, көрәк, алары инде без юллаячакбыз боларны, әйме. Һәм беренче чиратта инде бу йортларны торгызыр өчен матди ярдәм кирәк булачак, акча кирәк булачак. Менә башка авыллар ярдәм итәме? Менә ишеттем инде мин республика регионнарда яшәүче татарлар да ярдәм итәргә тели дип, дөресме? Безнең Татарстан гына түгел. Татарстан гына түгел, бөтен татар дөньясы бу фаҗигага, бу шундый куркыныч хәбәргә битараф калмады. Беренче көненнән, беренче сәгатьләреннән башлап инде акчалар күчерелә башланды бит. Ничә сум акча җыелды менә бүгенге көндә? Безгә үзебезгә килгән сумма гына шушы 2 көн эчендә 2 миллионнан артып китте. 2 миллионнан артып китте. Ләкин башка фондлар, башка үзәкләр дә җыя. Кургандагы татар конгрессы да җыя, авыл Йолдыз авылындагы безнең мәчет тә җыя бу ярдәмне. Әмма Татарстан Диния нәзарәтенең зәкят фонды да бүгенге көндә игълан итте, алар да җыя һәм башка үзәкләрдә, Мәскәүдә булсын, Чиләбедә, Курганда, Екатеринбургта булсын, бик күп җирләрдә ярдәмнәр җыела. Һәм инде әйберләтә дә җыела, акчалата да җыела. Шуңа күрә халкыбызны калдырмадылар мондый авыр хәлдә. Менә бер туктаусыздан да ярдәмнәр, машиналар килеп торалар инде. Әгәр дә менә шушы әңгәмәне тыңлап, минем тыңлаучылар арасында ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр булса, аларга нишләргә? Кайдан белергә кирәк счет номерын? Кемгә Счет номеры безнең Бөтендөнья татар конгрессының сайтына куелды. Бүгенге көндә конгрессның реквизитлары белән, счетлары белән анда күчерә алалар, башка үзәкләргә дә күчерә алалар. Әлбәттә, инде карап, кемгә, ничек тикшереп. Әлфия ханым, күрәм, сез дә иртә таңнан татар конгрессына килеп җиткәнсез. Менә бу хәбәрне ишеткәч, 8 көнне иртә белән ишеттем бу хәбәрне. Һәм инде өстән салкын су коелган шикелле булды. Бу бит шундый олы кайгы, шундый олы фаҗига. Менә кеше бит инде бер нәрсәсез кигән киеме белән коп-коры, ул иртә белән булган, кемдер бәлки әле йоклаган күлмәген дә салмаган булгандыр. Һәм ул шул бер күлмәге белән калган. Моны күз алдына китерсәң, менә каз тәннәре чыга. Юкка гына татарда әйтмиләр бит, бәлә аяк астында йөри Менә дип. шул, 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 шул. Инде менә шушындый сынау дип моны кабул итәргә кирәк, әйме? Һәм бу сынау алар аша безгә дә килде, чөнки менә ярдәм итү ул инде безгә җибәрелгән сынау, шушы бәлә астында калган халыкка ярдәм итү. Һәм инде Аллага шөкер, менә безнең Казаныбыз бу сынауны күреп торасыз, әле тегендә дә бар. Әнә ниләр әйме? Бүлмә, икенче бүлмәдә тулган Икенче бүлмәдә әйберләр тулган. белән. Шушы сынауны безнең казанлылар чын мәгънәсендә бердәм булып, нык булып үтәп чыктылар. Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә. Микроавтобуста конгресс вәкилләре һәм менә бер йөк машинасы халыктан җыелган ярдәм һәм ярты миллион сумлык инструментлар тупланды диелде, дип әйттеләр менә Разил Зиннәтуллин конгресс вәкиле, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары. Авылны торгызыр өчен. Менә хәзер без Казан читендәрәк, конгрессның операторы безнең белән. Һәм китәчәкбез хәзер. Алар документ мәсьәләсен менә хәл итәләр дә, бергә китәбез. Безнең китәсебез кичә соңына билгеле булды. Менә кичә кич белән генә ярдәм